Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Уртаклашыр тәҗрибә дә җыелган, хәл итәсе мәсьәләләр дә шактый. Предприниматель — это наша основа, это наша главная задача — создать мощный средний класс. Татарстан эшмәкәрләре яңа икътисади шартларга ничек яраклашкан? Илгиз Шакуров. Бүген Татарстанда химиклар көне билгеләп үтелә. Чарада Рөстәм Миннеханов та катнашты. Без как будто шунда туып үскән кебек. Бик яратабыз без шебезне. Түбән Камадагы тантана турында Илдар Сафиуллин. Авыл халкын шишмәсез калдырмакчылар. Без хәзер бу ратникка килә алмыйбыз, потому что монда эт ишкындырылган. Ютазы районында яшәүчеләр бу эштә кемне гаепли һәм тикшерүчеләр нәрсә ди? Бу мәсьәләгә Филүзә Хәмидуллина ачыклык кертте. Бүген Россиядә эшмәкәрләр көне билгеләп үтелә. Татарстанда президент Рөстәм Миннеханов урта һәм кече бизнес вәкилләрен котлап кына калмады. Алар белән очрашып, эшләре, проектлары белән танышты. Аннары аларны борчыган мәсьәләләрне уртага салып сөйләштеләр. Хәзер безнең республикада 166 мең эшмәкәр бар, бу өлкәдә 796 мең кеше эшли. Димәк, бер бизнес вәкиле 5 кешене эшли итә. Президент республикада урта класс көчле булырга тиеш. Аларга ярдәм итү безнең алда торган максат дип белдерде. Эшмәкәрләр яңа икътисади шартларга ничек яраклаша, шимал алу һәм сату базарларын ничек яңадан коралар. Президент хәзер үзебездә җитмәгән кадрларны кайдан алырга киңәш итә һәм кайсы министрлыклар аның тәнкыйть утына эләкте. Очрашу барышын Илгиз Шакуров күзәтте. Безнең 20дән артык төр сыр җитештерәбез. Сыр, агач һәм күн эшләнмәләре, бизәнү әйберләре. Буларның барысы да Татарстанда җитештерелгән. Эшмәкәрләр йорты каршында бүген зур күргәзмә оештырылган иде. Монда тәкъдим ителгән сырларны Гомәровлар җитештерә. Фермалары Питрәш районында урнашкан. Ояткылыкны чит илдән алсалар да, әлегә санкцияләрнең йогынтысы сизелмәде диләр. Франция һәм Италия закваскаларында эшлибез без. Әлегә запаслар бар. Минемчә, җитештерүчеләр Россиядә бак җитештерүчеләр дип әйтим бар һәм әлбәттә альтернатива шундый булачак. Эшләргә тотындык полноценно, кескене теге елны. Станокларны инде җәйкене алырга тотынган иде, кезләргә тотынган иде. Көненә где-то 200 парлар ясыйбыз. Яңа икътисади шартларда берләшү аеруча мөһим ди эшмәкәрләр. Аерым сату итү генә түгел, очрашып фикер алышу, тәҗрибә уртаклашу да мөһим. Эшмәкәрләрне һөнәри бәйрәмнәре белән президент котлады. Татарстанда хәзер 166 мең кешенең үз эше бар. Әлеге сан буенча республика Идел буе округында беренче урында тора. Гомумән алганда бездә урта һәм кече бизнес өлкәсендә 800 меңгә якын кеше эшли. Предприниматель — это наша основа, это наша главная задача — создать мощный средний класс, поддерживать это движение. Я считаю, что на федеральном уровне сегодня очень много делает счастье поддержки в республике. Президент әйтүенчә, эшмәкәрләргә ярдәм чаралары күп. Федераль үзәк бу мәсьәләдә төбәкләр белән актив эшли. Россиягә карата санкцияләр кертелгәч, үзебезнең җитештерү мөмкинлекләрен арттыру ихтыяҗы туды. Эшмәкәр Айдар Гатауллин чит илнекен алмаштыруга саллы өлеш кертергә җыена. Шушы көннәрдә ул катнаш ризык, ягъни комбикорма һәм премикслар җитештерә башлаячак. Шимал үзебезнеке булачак, шулай ук Һиндстан, Төркия белән хезмәттәшлек итмәкче. Импортны алыштыру максаты белән Арчада тәүлегенә 150 тонна җитештерә торган завод җибәрдек, төзедек. Оборудованиеларны турыдан-туры сатып алдык. Бүгенге көндә пусканалаткалар бара, май ахырында эшләп җибәргә планлаштырабыз алып берсә. Айдар үз заводын Арчаның сәнәгать паркында төзегән. Төзелеш беткәч, шул җирне сатып алырга була. Әмма министрлар кабинеты быел җирләрне кадастр хакы буенча 100% бәягә сатып алу карарын чыгарган. Гади итеп әйткәндә, элек 600 мең сумга сатып алып булса, хәзер 5 миллионнан артык. Эшмәкәр президенттан бу мәсьәләдә ярдәм сорый. Мы вынуждены эту землю сейчас выкупить где-то более за 5 миллионов рублей. Президент икътисад белән җир һәм милек мөнәсәбәтләре министрлыклары җитәкчеләрен урыннарыннан торгызды. Зачем вы подняли это? Зачем нужно было это делать? У нас вон бездельники выкупили землю, ничего не делают, да? И ничего не можем сделать. Люди пришли, построили завод, взяли кредиты, значит это. Но это же земля работает, все равно налог же они будут платить. Давай более внимательно посмотрите, вам и вам, Митхат.
Зачем вы там, где не шешется, это придумываете? Алсу Кузнецованың берничә бизнесы бар. Әйтик, туристлык агентлыгында ул Россия буенча сәяхәтләр оештыруга өстенлек бирә башлаган. Ресторанында исә менюны үзгәрткәннәр. Хәзер андагы ризыкларның барысы да үзебездәге азык-төлектән әзерләнә. На самом-то деле мы недооцениваем потенциал того, что производит. Без үзебездә җитештерелгән азык-төлеккә тиешле игътибар биреп бетермибез. Югары әзерлекле ашу осталары алардан менә дигән ризыклар әзерли ала. Элек паштет Сөлейман балыгыннан булса, хәзер корбан балыгыннан да бар. Ул да бик тәмле. Был паштет из лосося, стал паштет из леща. Но это тоже очень вкусно. Алсу Кузнецова президенттан Үзәк банкның төп ставкасын киметү белән бергә ташламалы кредитларның да ставкасын төшерүне сорады. Киңәшмәдә моны мөмкин иш диделәр. На самом деле это очень важно. Каждая процентная ставка – это деньги. Это ваша маржа. Яршалыдан Рөстәм Зиннатуллин компьютер техникасы һәм смартфоннарны ремонтлау белән шөгыльләнә. Рөстәм бизнес без границ дип аталган махсус курс узган. Ул сәламәтлек мөмкинлеге чикле кешеләргә үз эшен ачарга булыша. Үз мәшгуль бу проектны федераль дәрәҗәгә күтәреп, башкаларга да ярдәм итәргә тели. Уважаемый Рустам Нургалиевич, прошу поддержать инициативу наставничества для таких же людей, как я, чтобы они развивались, чтобы были уверенными, и все у них получалось. Президент тәкъдимне хуплады һәм Дәүләт Думасындагы Татарстан депутатларыннан бу эштә теләктәшлек сорады. Если мы правильно донесем, нет такого чиновника, самый замерзший чиновник и то растает от этого. Моннан тыш очрашуда электр технологияләре өлкәсендә белгечләр әзерләү, эшмәкерләргә маркетплейсларга чыгарга ярдәм итү, сәламәтлек мөмкинлеге чикле балалар өчен йөзү мәйданчыкларын булдыру турында сөйләштеләр. Татарстан эшмәкерлекне алып бару өчен уңайлы төбәкләр исемлегендә дә сизелерлек өскә күтәрелгән. Узган ел республика 60-нчы булса, быел 4-нче урында. Илгиз Шәкүров, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Башка яңалыкларга күчәбез. Бүген тикшерү комитеты белән прокуратура Ютазы районыннан килеп ирешкән хәбәрне тикшерә башлады. Мондагы авылларның берсендә халык суга йөри торган чишмә янындагы җирне эшмәкәргә биргәннәр. Ул янәсе анда керүне шикләргә мөмкин. Кешеләр ул безнең бердән-бер чиста су чыганагы иде дип борчыла. Әлеге мәсьәлә белән хәзер прокуратурада тикшерүчеләр дә кызыксына. По данному факту Следственный орган Следственного комитета Российской Федерации по Республике Татарстан Хәзер без бу очракны тикшерәбез. Килеп чыккан хәлнең барлык нечкәлекләре өйрәнелә. Тикшерү вакытында эшмәкәрнең гамәлләренә хокукый бәя биреләчәк. Шулай ук ни өчен чишмә бердән-бер чисто су чыганагы булган, шул да ачыклана. Шуннан соң гына ниндидер карарлар чыгарылачак. По результатам доследственной проверки будет принято процессуальное решение. Ул арада безнең хәбәрчебез Филүзә Хәмидуллина Ютазы районының Кәрәкәшле авылына җирле халык янына үзе юл тотты. Баксаң, эшмәкәр монда балыклы күл төзергә җыенган икән. Аңа елга һәм чишмәсе булган муниципаль җирне арендага биргәннәр. Анда ачыкланганча, авыл халкы суны шушы чишмәдән ала торган була, чөнки монда су белән тәэмин итүче үзәкләштерелгән система юк. Тулырак алдагы материалда. Шишмә суыннан да тәмле шишмә суын су эчкән юк әле безнең. Бу авыл башындагы шишмә, аның 100 еллык тарихы бар ди шушы җирлектә туып үскән Руслан Җәләев. Суы тәмле булгач күрше районнардан да киләләр икән. Әмма бу язда фермер килеп Кәрәкәшле елгасын буып шунда форель җибәрә. Бу балыкка үрчер өчен салкын су кирәк. Елга күтәрелеп бер шишмә инде су астында калган. Яз көне алар килеп, монда урнашканнар. Турысын әйткәндә, хуҗа булырга тырышалар инде. Намда шишмәгә кешеләрне кертмичә урман безнеке дип. Безне урманга кертмәделәр, кайын суыннан куып җибәрде. Мәше арендатор. Ике каравыл сабары саклап тора. Авылга су кертелмәгән, халык гомер буе шушыннан эшәргә су ташыган. 36 ел монда килен булып төшкәнгә, менә шушында зимой и летом. Без җәяү ташыбыз бар, менә Расима апалар киләләр, Расима апа түгел, Мәдинә апалар киләләр, машина белән алар суны тоже моннан алып китәләр. Төзелеш башлангыч су буенда пычранды ди авыл халкы. Элек биредә көтү көткәннәр, хәзер бар җирдә төзелеш материаллары аунап ята. Өстәвенә фермер этләрен дә бәйләми диләр. Без шушы ратникта үстек, шуның суын ичтек, шушында уйнап үстек. Без против, что шушында кемнәрдер килеп хуҗа булганга. Без хәзер бу ратникка килә алмыйбыз, потому что монда эт ишкындырылган. Бу безнең өчен бик кадерле ностальгия. Мин монда әле күптән килгәнем юк, менә килдем и тыякларда уже хикмәтне күреп менә йөрәк әрни просто. Бу чишмә кем өчендер вообще важно, моннан су алалар. Мы тут росли. У нас деды, прадеды тут росли. Бу законлы эшмәм. Шуны белер өчен бүген халык арендатор белән очрашты. Мин халыкны кумадым, алар өчен чишмәгә юл һәр вакыт ачык дип җавап бирде фермер. Киресенчә ул бу урынны төзекләндереп, ял итү урыны ясарга тели икән. Я здесь создать уют для народа.
Мин монда халык өчен ял урыны булдырырга планлаштырам. Кеше күп килә бит, шатырлар куеп, балалар мәйданчыгы ясарга исәп бар иде. Гаиләләре белән килеп ял итсеннәр өчен. 3 гектар җирне фермерга 49 елга биргәннәр. Якын тирәдә иң зур форель фермасы төземәкче ул. Инде 50 мең маймышны суга җибәргән. Яңа хуҗалык, ул яңа эш урыннары да бит. Район икътисадына да файда ди арендатор. Бу җирләрне авыл хуҗалыгы эшен алып бару өчен арендага бирергә ярый. Бернинди шикләүләр дә юк дип белдерде безгә Җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре палатасы рәисе. Примерно 3 гектара земли. Якынча 3 гектар җир бирде. Алар катлаулы кадастр номерыннан бүленеп бирелде. Бар да закон нигезендә эшләнде. Бернинди каршылыклар да күрмәдек. Әгәр дә шикләүләр булса, без су ресурслары буенча Иделкама территориаль идарәсенә мөрәҗәгать иткән булыр идек. Шишмә һәм сулыклар су реестрында исәптә торыр иде. Без андый очракта ул җирләрне арендага бирә алмыйбыз. С выездом кадастрового инженера. Әмма экологлар башка фикердә. Министрлыкка хәбәр итүләренчә, фермер сулыклардан куллануга рөхсәт кәгазе алмыйча эш башлап җибәргән. Кәрәкәшле елгасы су саклау зонасында. Димәк, елгада рөхсәтсез берни дә эшләп булмый. В ходе обследования было установлено, что әлеге тирәләрне карап чыккач, су саклау зонасында буа өчен җир казуларын ачыкладык. Кәрәкәшле елгасы су саклау зонасына керә. Елга яран рөхсәт кәгазе булмыйча үзгәрткәннәр. Бу су кодексын бузу дип санала. Шулай ук ул территориядә законсыз чүплек тә бар. Хәзер әлеге җирләрнең кемнеке икәнен белер өчен Җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре палатасына хат юлладык. Әгәр фермерның гаебе расланса, аңа 10 мең сумга кадәр штраф яный. Шулай ук ул табигатькә китергән зыянны да капларга тиеш була. Хуҗалыгын кире сүттерергә дә мөмкиннәр. Бу җирләрне арендага башка кешегә бирүләре дә билгеле булды. Фермер субарендатор булып кына бара. Хәзер бу эш буенча тикшерү эшләре башланган. Район җитәкчелегенә дә сораулар булырга мөмкин. Су саклау зонасындагы җирләрне ничек итеп шәхси кулларга тапшыра алганнар һәм ни өчен моңа җирле халыктан башка берәү дә игътибар итмәгән. Хәзер бу тирәдә яшәүчеләр прокуратура һәм Россельхознадзор идарәсенә хат юллаган. Алар Шишмәгә дә, Урманга да һәрвакыт юл ачык булыр дип өметләнә. Ютазы районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүгіннән Татарстанның ЮХИД идарәсендә яңа җитәкче эчке эшләр министры Артем Хахорин Республика автоинспекциясе коллективына Рөстәм Гариповны тәкъдим итте. Ул 82нче елда Чистайда туган, Казан юридик институтын тәмамлый, эчке эшләр органнарында 2001 елдан хезмәт итә. Төрле елларда Нурлат белән Түбән районнарында ЮХИД бүлеге башлыгы, аннары Татарстан буенча Дәүләт автоинспекциясе идарәсендә юл патруль хезмәтенең махсус батальоны командиры булган. Исегезгә төшерәбез, Татарстанның элеккеге баш автоинспекторы Ленар Габдурахманов Мәскәүгә китте. Ил президенты карары нигезендә ана Россиянең юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү буенча баш идарәсе җитәкчесе урынбасары итеп билгеләделәр. Майның соңгы атнасы безне һава торышы белән сынавын дәвам итә. Бүген синоптиклардан кабат кисәтү алдык. Иртәгә Татарстанда көчле яңгыр, яшен, хәтта урыны белән буз явуы да ихтимал. Бу көннәрдә республика аша актив атмосфера фронты уза. Шуңа һава торышы тотрыксыз саклана, җилнең тизлеге дә секундына 24 метрга кадәр җитәчәк. Шулай да көндез җылы булачак. Температура урыны белән +19 градуска күтәрелер дип фаразлыйлар. Кәрәзле элемтә каланчасы кую өчен рөхсәтне бары тик су ташагына ала алганнары Казанда мондый шәһәрләр исемлегенә генә керде. Әлеге вакыйга ничкәлекләре хакында Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Майның соңгы ялында Россиядә химиклар көне билгеләп үтелә. Татарстанда аны бүген үткәрделәр. Бу уңайдан республика җитәкчелеге нефть химиясе тармагы вәкилләре Түбән Камага җыелды. Сибур история в лицах дип аталучы төп тамаша шәһәрнең боз сараенда уза. Бу чараны оештыручылар да илнең нефть химиясе өлкәсендә әйдәп баручы Сибур җәмгыяте. Нефть химиясе предприятиеләре Татарстан икътисадының нигезен тәшкил итә. Бу тармакта бездә 50 меңнән артык кеше эшли. 600 төрле продукция җитештерелә. Бәйрәм тантанасы һәм хөрмәткә лаек химиклар хезмәте турында Илдар Сафиуллин. Ел сайын бу көнне тантаналар Николай Лимаев һәйкәле янына чәчәк салудан башлана. Аның җитәкчелегендә 60нчы елларда Бердә Түбән нефтехим предприятиесенә нигез салынган. Ярты гасырдан артык вакыт içinde ул шундый үсеш ала ки, бүгенге көндә Россиядә генә түгел, Көнчыгыш Европада иң күп химия товарлары җитештерүчеләрдән санала. Николай Лимаев 90нчы елларда Сырда нефть эшкәртү һәм нефть химия сәнәгате министры булган. 40 ел эшләдем машинист булып. СК заводында 2 малаем да шунда эшләде, Аллага шөкер. Мин үземнең заводка килгәнгә хәзер 43 ел була. 78нче елда 55нче училище бар иде, безнең шуны тәмамлап заводка килдем. Уставой цехта эшләп, менә хәзер пенсиядә булсак та үзебезнең профессияне яратабыз, эшебезне яратабыз, һаман да китмибез. Бәйрәмнең тантаналы өлеше нефтехимик боз сараенда уза. Бүген монда дәрәҗәле кунаклар тәбрикләү сүзләрен җиткерә, төрле иҗат коллективлары чыгыш ясый. Химия тармагында эшләүчеләр ял итә. Генеральный директор общества с ограниченной ответственностью Оргнефтехим Холдинг
Буз сарайындагы тантанада Рөстәм Миннеханов химия тармагындагы хезмәтнең әһәмиятен ассызыклап котлау сүзләрен җиткерде. Хөрмәтле химикларыбыз, кадерле ветераннарыбыз, шакырган хөрмәтләребез, сезне һәммәгезне бүгенге зур бәйрәм белән, зур тантана белән котлыйм. Һәммәгезгә дә зур хезмәтегез өчен, авыр хезмәтегез өчен рәхмәтемне әйтәсем килә. Киләчәктә дә шулай республикабыз гөрләп торсын, эшләребез алга барсын. Сез һәммәгез дә исән-сау булыгыз. Бәйрәм белән сезне. Бүген нефть химиясе Татарстан икътисадының иң мөһим тармакларының берсе. Бу өлкәдә 50 меңнән артык кеше эшли, 600 төрле продукция чыгарыла. Синтетик каучук, пластик, шинлар, полиэтилен, полипропиленнар. Узган ел 656 миллиард сумлык продукция җитештерелгән. Бу барлык сәнәгатьтәге җитештерүнең 3тән 1 дигән сүз. Россиянең нефть химиясе тармагында әйдәп баручы Сибур җәмгыяте җитәкчелеге дә бүген Түбән Камаллар белән бәйрәм итә. Бүгенге уңышлар күп еллар дәвамында башкарылган фидакарь хезмәт нәтиҗәсе диләр. Начало года было достаточно успешно. Үз һөнәреңә тугрылык дигән төшенчә бар. Менә монда ул ачык чагыла. Гомумән безнең Сибур оешмасында да, гомумән илебездә дә бу төшенчә сакланып килә. Бүген иң беренче чиратта зур оешмага нигез салучы ветераннарга рәхмәт әйтәбез. Аларның тырышлыгы бик зур. Быел Түбән Кама нефтехим оешканга 55 ел була. Шуңа бу бәйрәм алар өчен икеләтә мөһим. Нефтехимическую продукцию. Без яңа уңышлар белән алга барабыз. Нәтиҗәсе күз алдында. Бу бәйрәм 55 еллык истәлекле дата алдыннан узучы чара. Алга таба да казанышларыбыз булыр. Ул хезмәткәрләр өчен дә, шәһәр халкы өчен дә бик мөһим. Предприятие начинает становиться более сильнее. Без үзебезне көчлерәк итеп тоя башладык. Бүгенге көндә дөньяда күзәтелгән вазгыять шуны исбатлады. Зуррак оешмада эшләгән саен авырлыкларга бирешмисең. Алдагы көнгә өмет белән карыйбыз. Интегрированный такой. Мы становимся лучше себя, уверенно себя чувствуем. 2021 елда Түбән Кама нефтехим, Казаноргсинтез һәм ТГК 16 предприятиеләре Сибур составына керде. Татарстан хөкүмәте һәм Сибур холдинг арасындагы хезмәттәшлек турындагы килешүнең ничек гамәлгә ашырылуы турында киңәшмәдә сөйләштеләр. Анда предприятиеләрнең узган елгы эш нәтиҗәсе җитештерү куәтен арттыру, шулай ук Татарстанда социаль инфраструктура проектларын гамәлгә ашыру турында фикер алыштылар. Химиклар көненә багышланган бәйрәм көне буе дәвам итә. Кичен шәһәрдә Олег Газманов концерты була, ә кичен Түбән Кама күген салют бизәчәк. Түбән Камадан Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Казан вертолет заводы быел 111 вертолет җыеп тапшырырга тиеш. Киләсе елга да заказ шуның кадәр үк. Бу хакта бүген президент Рөстәм Миннеханов предприятие коллективы белән очрашуда белдерде. Җыелышта вертолеты Россия холдинга генераль директоры Николай Колесов та катнаша. Аның сүзләренә караганда, хәзер төп бурыч каршылыкларга карамыйча планны үтәү. Моның өчен заводка өстәмә 400 эшче алдылар. Хезмәт хакы 20%-ка арттырылды. Бүген биредә 5300 кеше хезмәт куя. Рөстәм Миннеханов исә республика заводка һәр яклап ярдәм итәчәк дип ышандыра. Исегезгә төшерәбез. Казан вертолет заводында Ми-8, Ми-38 вертолетларының камилләштерелгән заманча вариантларын ясыйлар. Шулай ук биредә Ансат җиңел вертолеты да төзелә. Республика вместе с вами, все, что здесь делается, все, что нужно будет, мы окажем любую помощь, потому что вертолетный завод — это наш бренд. Куда бы мы ни поехали. Ну и потом у нас достаточно хорошие контакты в арабском мире, нас знают в исламском мире, поэтому я думаю, что я тоже буду вашим помощником продвижения нашей продукции. Бүген Фәрит Мөхәммәтшин Ширмешән районында авыл халкының бизнес активлыгын арттыру буенча киңәшмә уздырды. Анда күрше районнар җитәкчелеге, авыл хуҗалыгы белгечләре, фермерлар катнашты. Очрашуны Ширмешәннең авыл хуҗалыгы кооперативлары белән танышудан башладылар. Соңрак район мәдәният үзәге фойесында фермерлар җитештергән товарлар күргәзмәсен карадылар. Пленар утырышта төп мәсьәлә авыл җирлегендә эшмәкәрлек белән шөгыльләнү өчен нинди мөмкинлекләр булуы турында сөйләштеләр. Карагыз әле, менә һәрбер районда менә без бүген очрашкан кебек, чәйнәп, таныштырып, мөмкинлекләр тудырып, халыкка җиткерергә кирәк. Воспользоваться должны такими возможностями в такой трудный год в экономическом плане. Шәхси хуҗалыклар санын арттыру өчен ел сайын республика бюджетыннан 2 миллиард сумнан артык акча бүлеп бирелә. Алар төрле программалар аша субсидия һәм грантлар рәвешендә каралган. Тик кызганыч, аларга теләүчеләр җитәрлек түгел, ди Фәрит Мөхәммәтшин. Югыйсә, авыл халкының мөмкинлеге дә бар. Парламент җитәкчесе җирлек район башлыкларына программалар турында аңлату эше алып барырга да кушты. Аның төп максаты авылда яшәүче халыкка ярдәм итеп, аларга мөмкинлекләрне тудырып, аларны җиткерергә
һәм ул программаларның үтәрлек кызыксынган кешесен табып, шул программаларын тормышка ашырырга. Козанның Салават күпері микрорайонында яңа парк сентябрь ахырына кадәр әзер булыр дип көтелә. Хәзер анда төзекләндерүнең икенче этабы бара. Эше барышы бүген башкаламары Исур Мишин күрде. Монда коры фонтан, спорт майданчыгы, экстрим парк, өстәл уеннары өчен махсус урыннарда булачак. Төзелештә 50ләп кеше, 33 берәмлек техника эшли. Паркка туфрак ташыйлар, юлларга таш түшәлә, эшчеләр яңгыр суы коюлары да казый. Үзәктә ясалма күл булачак. Хәзерге вакытта аның әзерләнеп, түбедән ныгытыла. Төзелеш материаллары белән кыенлыклар юк диләр. Исегезгә төшерәбез, Салават күпере паркының беренче чираты былтыр ясалып бетте. Хәзер аны киңәйтәләр. Продолжается большая работа по благоустройству общественных пространств города Казани. Казандагы җәмәгать урыннарын төзекләндерү дәвам итә. Хәзер Салават күпере паркының икенче чиратында эш бара. Ул 6 гектар мәйданны били. Монда җир өслеге катлаулы да, шул ук вакытта үзенчәлекле дә. Табигый күлләре дә бар, яшел зоналары да. Әмма монда парк кирәк иде һәм ул халыкка ошар дип уйлыйм. Я уверен, придется по душе нашим жителям Салавата күпере, которых у нас уже 22 тысячи. Җәйге каникулда 3000-гә якын мәктәп укучысы Татарстан предприятиеләрендә эшли алачак. Аларга матди ярдәм күрсәтү өчен республика һәм җирле бюджетлардан 17 миллионнан артык акча бүлеп бирелә. Шулай ук эш бирүчеләр дә яшүсмерләргә хезмәт хакы түләячәк. Бу хакта бүген журналистларга хәбәр иттеләр. Мәктәп укучылары шәһәрләрне яшелләндерү, ветераннарга, өлкәннәргә ярдәм итү, курьер хезмәтен башкара. Аларны зур оешмаларга ярдәмчеләр булып та кабул итәчәкләр. КАМАЗ, Жилбыт, Кариб, Татпроф оешмалары двигательләр заводы белән килешүләр инде төзелгән. Хезмәт хакы эш урынына һәм эш көннәренә карап түләнә. Яшүсмерләр үз хокукларын белергә тиеш диләр хезмәт инспекциясендә. Согласно Трудовому кодексу Российской Федерации выступает... Россиянең хезмәт кодексы буенча кеше 16 яшь тулгач кына эшкә алына. Аңа кадәр хезмәт килешүе нигезендә генә эшкә кабул итәргә рөхсәт бар. Монда кайбер таләпләрне үтәү кирәк. 14 һәм 15 яше тулганнарны укудан бушаган вакытта, җәйге каникулларда сәламәтлекләренә зыян китерми торган җиңел эшкә алырга ярый. Не причиняющего вреда их здоровью и свободное от образования время. Татарстанда быел Корбан бәйрәме 9 июльдә башланачак. Корбан чалу йоласын үтәү өчен республикада 50 урын әзерләнә. Шуның 18-е Казанда булачак. Бөтен санитар таләпләрнең үтәлешен ветеринария хезмәткәрләре контрольдә тота. Узган ел Татарстан буенча 15 000 баш сарык чалынса, быел бу сан 17 000-гә җитәргә мөмкин. Сату урыннарына шуның кадәре баш төрле китереләчәк. Баш ветеринария идарәсе сарыкларны читтән сатып алган очракта документлар таләп итә, чөнки илнең 30 төбәгендә малларда авырулар теркәлгән. Сарыкларның тилче авыруы күрше Оренбург, Самара белән Саратовта бар. Бруцеллез Пенза, Пермь, Самара, Оренбург якларында. Чәчәк авыруы исә Түбән Новгородта ачыклана. Бу безнең бөтен эшләнгән эшләребез. Менә беренчесе булса шул егышлы авыруларны кертмә, икенчесе инде республикада тагын да бу площадкаларда тәртип булсын өчен эшләйбез. Сатып алучы кешеләр буларак аңларга тиешбез. Нәрсә? Исән-сау, зур сәламәтлеге дә туры килгән, зурлыгы да туры килгән, яше буенча да туры килгән, көпкер койрыгы урында булган, колаклары киселмәгән булган, шундый төгәл бәрән икән, ул вакытта алабыз. Төгәл түгел икән алмыйбыз. Бүген Зия утрау шәһәрчеге музей тыйлыгында тәңкәләр фотокүргәзмәсе ачылды. Алар төрле вакытларда Россия банкы тарафыннан чыгарылган, шуларның 20дән артыгы Татарстанга багышланган. Фотосурәтләрдә төбәк тарихындагы мөһим вакыйгалар, уникаль һәйкәлләрне күрергә мөмкин. Һәр сурәткә махсус мәгълүмати тасвирлама да бирелә. Күргәзмәдә нинди үзенчәлекле тәңкәне тотып карарга була, аларны ничек сатып алырга мөмкин. Хәбәрчеләребез белеп кайтты. 2022 года была выпущена в обращение памятная монета, посвященная музею-заповеднику остров Град-Свияж. Бу бүген экспозицияның төп яңалыгы. Зия утрау шәһәрчеге сурәтләнгән тәңкә. Аны Санкт-Петербург тәңкә сараенда ясаганнар. Бизәкләрен дәүләт рәссамнары уйлап таба. Тәңкә 25 сумлык. Общий вес монеты. Тәңкәнең авырлыгы 155 грамм, диаметры 60 мм, сыйфаты пруф. Ул бары тик 1000 тиражда чыкты. Монета небольшой, всего лишь 1000 единиц. Минем кулымда Зия утрау шәһәрчеге сурәтләнгән менә шундый тәңкә. Ул махсус капсулада урнашкан. Әлеге пыяла тартмачык аның беренчел сыйфатын саклап калырга ярдәм итә.
Яңа акчаны бүген Зөя утрау шәһәрчегендә ачылган фотокүргәзмәдә тәкъдим иттеләр. Сәнгать галереясында тагын шундый дистәдән артык тәңкәнең фотосурәтләре урын алган. Араларында Татарстан объектлары булу зур мәгънәгә ия дип белгечләр. Это еще раз подчеркивает значимость Свияжска. Бу вакыйга Зөя утрау шәһәрчегенең мәдәни мирас объекты буларак әһәмиятен тагын бер кат ассызыклый. Өстәвенә тәңкәдә бөтен кеше таный торган күренеш сурәтләнгән. Монета Великие Болгары – это историческая серия Банка России, которая посвящена тысячелетию основания Казани. Бу фотодагы тәңкәдә изге Болгар, аны 2005 елда ясаганнар. Күргәзмәдә тагын Казан Федераль университет Раифа монастыры сурәтләнгән тәңкәләрнең фотолары да бар. Примечательным фактом является то, что все монеты, которые выпущены Банком России, Россия банкы чыгарган барлык истәлекле тәңкәләр законлы түләү чарасы булып та санала. Ягъни аларның номиналы бар. Бу 3, 10, 25 сум. Алар белән кибеткә кереп кирәкле товарны сатып алып була. Әлбәттә аларның үз бәясе кыйммәтрәк. Прийти в магазин, купить на них тот или иной товар. Истәлекле тәңкәләрне рәсми таратучылардан, кредит үзәкләреннән алырга мөмкин. Рузилә Фәттахова, Алмаз Ядинов, Яңа гасыр каналы. Пәнҗешәмбе көн шундый хәбәрләр белән истә калырыбызның сюжетларына телеканалның ВКонтактедагы сәхифәсендә, Телеграм каналында һәм әлбәттә Рутюбтан да карый аласыз. Сәламәт булыгыз. Запишись в май и получи возможность вылечить варикоз лазером за 1 рубль. Прием флеболога и УЗИ вен обеих ног за 1500 рублей. Московский сосудистый центр на Закиева. Телефон +7 843 717 79 97. КТ легких. Низкодозовый протокол за 1900 рублей. Телефон в Казани 205 205 0. 205 205 0. Забота – это приятные хлопоты и радостное беспокойство о тех, кого ценишь. Вклад «Алтын» до 14% годовых от Акбарс банка. Оберегаем и храним. 27 мая 2022 года с 10 до 12 часов в Общественной палате Республики Татарстан состоится горячая линия по вопросам реализации программы догазификации в Республике Татарстан. Ответы на вопросы граждан можно будет получить по телефону 8 800 350 44 72. Исәнмесез эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Аш бүлмәсе яисә шкаф купы сезнең индивидуаль размерлар буенча. Даниэл Мастер һәр теләгегезне исәпкә алачак. Май ахырына кадәр үлчәргә килү бушлай. Язылу өчен телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгыш Бөгелмә, Баулы, Азнакайда көн буе яңгыр явачак. 14 градус җылы. Үтеп баручы көн якын батыш циклонның атмосфера фронты тәэсирендә республикабызда явым-төшемнәр көтелә. Урыны белән яшен вакытында көчле җил булу ихтимал. Һава агымы алышыны сәбәпле температура берничә градуска күтәрелә. Төн якын чыгышта көндез 18 градуска кадәр җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзеле иртән болытлы, көндез һава шартлары үзгәрә, кызганыч уңай якка түгел. Киләсе атнада атмосфера басымы күтәрелә, яңгырлар токты, көннәр җылыта дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта яңгыр явачак, иртәдән кичкә кадәр көньяктан көчле җил көтелә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә шулай ук явым-төшемле, температура 15 градус. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта көн болытлы, яңгырлы һәм салкынча булачак. Соң көннәрдә берничә минутка гына чыккан кояш иң җылы, якты һәм иң кадерлесе булады халык әйтемнәрендә. Казанда коеп яңгыр явачак, температура 15 градус, көньяктан уртача тизлектә җил, урыны белән көчәя. Атмосфера басымы терекөмеш баганасының 743 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 79%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы булу ихтимал. Сәламәтлегегезне саклагыз, исәнлектә күрешик.